күргәзмә башка күргәзмәләрдән кайсы ягы белән аерылып тора? Аның үзенчәлеге нидән гыйбарәт? Birinchidan bu dunyoda eng birinchi shunday ko'rgazma, shunday kenglikda, shunday teranlikda ham bu yangi temani ko'taradi. Albatta ko'chma xalqlar turida biz bilamiz ham yoshqina ol g'olimlar bo'lmasa maxsus аны өйрәнә торган әле g'olimlar arasında da yoshqina shunday fikr бар, bu ko'chma xalqlar qirg'iy xalqlar deb. Lekin менә bu күргәзмә күрсәтә, аларның тормышы qirg'iy xalqniki түгел, үзенә күрә ул цивилизация. Һәм аны шулай күрергә дә кирәк, теге әле цивилизацияга үсеп җитмәгән халык түгел. Күчмә халыклар, алар далада гына йөрмәгән, алар шәһәрдә кырган, алар сәүдә белән дә шөгыльләнгән, алар тары, арыш, будай чәчкән. Шуңар бу теге менә төрле яктан аны күрсәтү бүгенге көндә әле Эрмитаж күзлегеннән, аның тарафыннан безгә бик кадерле бу. Галимләр белә, ләкин менә халык һәм әйтик бу бит каталогларга хәзер керә. Ул инде Эрмитажның подвалларыннан искә чыгып менә хәзер дөньяны күрә һәм аның фәнни ягы тикшерү дә басыла. Инде бу күргәзмә кире теге каядыр ябылмый. Ул хәзер ачык була һәм бәлки әле бүтән илләргә дә китәр. Рафаэль абый, менә бу күргәзмәнең исеменнән дә әйтелгәне кебек, күчмә халыклар дип кемне күздә тотканнар бу күргәзмәне оештыручы? Әлбәттә инде бу скифлар, хуннар, төрки халыклар, безнең чор инде Алтын Урда аның күчмә дип, булай гына күчмә генә дип әйтеп булмый инде. Ярым күчмә, аны шәһәрләр, аны Батухан 100дән артык шәһәр кырган. Ләкин әле ешкына теге чит илләрдә ягъдыр татарны күчмә халык дип әйтәләр. Менә шуңар бу бөтен Евразия далаларда яшәгән халыклар, әлбәттә Төркмән дигәндә инде бу Азәрбайҗанда, монда төркләр дә керә, бүгенге төркләр, сельджуклар, әле шул сельджуклардан башлап инде. Менә кайсы империя күздә тотыла? Хуннар империясы, әлбәттә Төрки каганат, әлбәттә Чингисхан империясы, Татар-Монгол империясы. Шуңар Алтын Урда буенча безнең айрым күргәзмәләр булды һәм бик уңышлылар узды үз вакытында. Әле монда гына түгел, Петербургта гына түгел, чит илләргә дә ул киткән иде, йөреп кайтты. Шуңар менә бу замана безнең өчен бик кадерле һәм безнең өчен инде бу бик зур шатлыкта. Бу галимләр өчен сүз дә юк анысы. Рафаэль абый, менә сез үзегезнең шушы әңгәмәбездә әйткән идегез, мондый күргәзмә дөньяның бер генә җирендә дә юктыр дип. Менә бу нәрсәләр күрсәтелә бу күргәзмә? Нинди әсәрләр бар? Сез карагансыздыр инде. Менә күрәсезме, нинди нәфис, нинди бик сәнгать дисәк булаймы? Бу теге йорткышлар түгел. Бу әлбәттә бу зур бик культуралы халыклар дигән сүз. Менә шунысы иң кадерле.